Чыннан да Кәрим Тинчурин ул бүйік драматургларның берсе дип әйтер идем. Чөнки аның әсәрләре куелмаган театрлар бик аз. Бик аз, Татарстанда юк ул, бөтенсендә куелып чыкты. Шуңа күрә без инде Кәрим Тинчуринның исемен йөртәбез икән, ул безнең репертуарда андый әсәрләр булырга тиеш. Булырга тиеш һәм төрле формадагы әсәрләрдә булырга тиеш. Бу әсәрне инде, менә бу әсәрнең башы безнең дөресен әйткәндә Рабит абый Батулла, Рабит абый күптән әп килгән инде, күптән әйтеп йөргән инде, менә шундый әйбер бар дип. Бу әсәрнең нигезендә ятканын әйтәм инде мин. Нигезе ул сезнең бүтәнчәрәк исемдә иде. Но минем хәтеремдә инде бик күптәннән бер 10-15 ел элек алып килгән идең син аны. Менә гомер теге ашаган ризыгы насип булгандыр дип әйтәләр бит әле. Шуның шикелле, менә бу көннәрдә шушы әсәрнең сәхнәгә, шушы әсәр Рабит абый алып килгән әсәрнең нигезенә корылып язылган яңа әсәр инде безнең сәхнәгә менәргә вакыты килеп җитәргә тора. Һәр вакытта нинди генә хезмәткәр булмасын театрның, ул яңа спектакль, ул туган бала кебек. Без аны бик теләп көтәбез. Чөнки һәр яңа әсәр белән яңа тамашачы килә, яңа эмоциялар, яңа фикерләүләр, ниндидер бер-берсе белән тамашачының фикер алышулары, аннан соң менә безнең журналистларның бәя бирүләре, менә алар барсы да булырга тиеш һәм шушы дөньяның, театр дөньясының кайнап торуы өчен һәрберегезнең фикере дә кирәк, нинди генә булуына карамастан, һәм без бу әсәрне көтеп торабыз инде. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм хыялга бер адым спектаклендә Кәрим Тинчуринның бөтен кеше белгән "Без кабызган утлар сүнмәс алар" дигән канатлы сүзләре лейтмотив буларак кулланыла. Һәм әсәрдә, пьесада вакыйгалар 1921 елда бара. Һәм киләсе соравыбыз Туфан Рифович сезгә. Татар театрының шишмә башында торган күренекле шәхескә багышланган спектакльне сәхнәләштерү ни дәрәҗәдә җаваплы һәм җитди эш булды сезнең өчен? Хәерле иртәләр, көннәр. Менә әтәсе сүзем бар инде, минемчә ул Кәрим Тинчурин ул минемчә драматург кына түгел. Ул беренче чиратта ул татар театрын нигезенә, ул татар театрының нигезен салган кеше. Шуңа күрә ул режиссер да, актер да баш рольләрне уйнады. Һәм менә шул актерларны инде менә аларны укытты. Һәм ул татар театрының нигезе дип әйтеп була минемчә. Шуңа күрә ул шундый тулаем бер шәхес, зур шәхес, һәм шул шәхескә безнең театр рәхмәтле булырга тиеш. Ул драматургияне дә яңа ниндидер баскычка мендерде инде. Шуңа күрә булдырды дип тә була инде. Чөнки татар мәдәнияте өчен ул театр яңа күренеш булган иде. Шуңа күрә минемчә шундый шәхесләрне онытмаска кирәк. Менә безнең бүйек шәхесләрне алар күп түгел. Һәм ниндидер бер зур юнәлеш ул минемчә трагедиядан башларга тиеш. Менә безнең иң зур трагедияларның берсе безнең татар театрының, татар милләтнең, ул менә Кәрим Тинчурин менә 30-нчы елларда инде аның шундый вафат булуы, бәлки шул вакыйгадан башлап инде безнең шундый зур татар театры барлыкка килде дип тә әйтеп була. Чөнки икенче яктан жертвоприношение дип әйтелә инде. Анда менә безнең
булдырыр өчен шундый яңа әйберне, бәлки ул безнең беренче зур шундый этәргечләр булды. Икенчедән вот шундый корбан булды, зур корбан булды. Менә яңа спектакль «Бер сәфәр тарихы» дигән жанр белән бирелгән. Бу жанрның үзенчәлеге нидә? Без Рабит абый белән 1-2 ел элек очрашып инде, мин әйтәм, Рабит абый, менә бу әйбер, сез язган әйбердән пьесадан алып инде, менә алар шулда калдылар бит, безгә без шул вакыйгада яшәмибезме хәзерге вакытта, без белмибез. Артка барыргамы, алга барыргамы, менә монда безнең наш путь спасения кайда, арттамы, алдамы, на перепутье, без шуңа күрә әйдәгез язып карагыз әле дип әйткән идем дә, Рабит абый берничә ай уйлады да, аннары әйтте, менә берәр яшь драматург булса, мин аңа булышыр идем, менә ул язса әйбәт булыр иде дип тә. Мин аннары Рөстәмгә мөрәҗәгать иткән идем, Рөстәм алынам дип әйтте, чөнки ул Рабит абыйны да яхшы белә, беренчедән, икенчедән бу ситуацияне дә ул ишеткән, белгән, укыган, шуңа күрә аңа җиңел бирелде дип уйлыйм. Әмма хәзерге вакытта инде эш дәврендә без күрәбез инде кайбер әйберләрне без үзгәртәбез, без драматургка да мөрәҗәгать итәбез инде, менә безне үзгәртергә кирәк бәлки, менә безне. Шуңа күрә монда театр бит ул процесс, менә ул процесс бара, һәм шулай итеп без бу әсәр эшлибез инде бу әсәр белән. Минемчә, ул бер яктан җиңел дә, икенче яктан авыр да инде. Ул шулай булырга тиеш дә инде, минемчә. Бик зур рәхмәт. Һәм искәртеп узыйк, «Хыялга бер адым» пьесасында Кәрим Тинчурин җитәкчелегендәге татар театр төркеме артистлары Самара театр курслары тәмамлаганнан соң Оренбургка килә. Тик артистларның татар театрын үстерәбез дигән хыяллары һәм ниятләре челпәрәмә килергә мөмкин. Идел буенда ачлык башлана, тиф авыруы тарала. Һәм режиссер Кәрим Тинчурин бүтән артистларны, труппаны алып Ташкентка китәргә карар кыла. Һәм әлеге пьеса, «Хыялга бер адым» пьесасын Туфан Рифович әйткәнчә, прозаик Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Рөстәм Галиуллин тарафыннан Кәрим Тинчуринның хатыны, сәер труппасы, актрисасы Заһидә Тинчурина истәлекләренә нигезләнеп, Тинчурин театры өчен махсус язылган. Һәм Заһидә Тинчуринның истәлекләрен Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рабит Батулла туплап, җимерлегән бәхет әсәрендә тасвирлаган иде. Рабит абый, киләсе соравыбыз сезгә булыр. Сез Кәрим ага Тинчуринның тормыш юлын җентекләп өйрәнгән шәхес, шуңа да соравым шуның белән бәйле. Сез ничек уйлыйсыз? Ни өчен Кәрим Тинчурин Ташкентка бүтән труппаны алып китә? Гәрчә чакыру аның үзенә һәм Заһидә ханымга гына булуына карамастан. Сезнең фикерегезчә? Исән саулармысыз? Мен иң беренче менә мин шушы дәфтәрне бүләк итәм сезнең музейга. Бу Тинчурин театрының альбомы миндә сакланган. Әрәм булып ятмасын әле дип, кешегә күрсен дип. Фотолар бар анда. Менә шушындай кичкенә генә альбом. Инде хәзер матур альбомнар чыкты Тинчурин театры турында. Бу ничек дип әйтим инде, заманына күрә бу да әйбәт иде. Заманына күрә. Чөнки артистлар анда, баш режиссерлар, спектакльдән күренешләр бар. Ул сездә сакланса әйбәтрәк булыр дидем. Рәхим итеп алыгыз. Инде хәзер сорауга җавап бирергә туры килә инде. Ул вакытта Урта Азиядәге культура башында татарлар тора. Үзбәкләрнең министр культура Шәһид чакыра аларны. Культура министры чакыра. Нәрсә анда ашка интегеп ятасыз, килегез Ташкент город хлебный дигән шикелле. Тинчурин атап чакырмый аларны. Килегез монда. Ул бүтән театрны чакыра ди.
Bütün труппасын алып китә Самарадан Орынбурга һәм җәфалар белән баралар инде. Аларның вагоннарын ычкындырып калдыралар дала уртасында. 30-40 чакрым bir авыл бар, анысы татар авылы икән. Ашыгалар булар. Açtan ölüsüler de bula, tiften ölüsüler de bula. Hazır hatın kızlar giteler Kurban Beyremi bula. Kurban Beyremi gününü şuşu Tatar avuluna giteler Jeyev. Bulgarskiyalar mekanizmalar şuna sınap durup olar bu avul için kökten düşken ferişteler gibi bulalar. Abstay bulup bizeyler alarında. Kur'an okuyorlar andayımı. Dua okuyorlar andayımı. Rahatlanıp beliş aşıyorlar, jılkı iti aşıyorlar. Simirip biteler diyecek. Ondan sonra at bilen, arba bilen, zor rızıklar bilen poyizga katlarını giderip koyarlar. Şimdi kaçandır poyiz elektrip gite, şolaytır Bekir'ine ben yolda varganda tağım bir aktörleri bile, şolaytır İsense barıp giteler de, Minister Ahmedi Bağay'ın familisi şahit yığılıp gite yazar. Bütün tiyatrı bilen, men sizge nişik iş tabıyım, men bit sizin ikigizligine çakırdım diye, uylagan indi ulan çakırdım. Şundan tif başlana, tiften kırıla artistlar. Tinçürün özü bir katı ölüm halinde tif bilen avurup yata. Ona sak koyalar, jırlı bir artistlar, jırlı bir bilgenlerden konsert tüzüp, bir gruppa çıkıp giteler gastrolga, onların tamağı tok. Jırlı da, bir de bilmegen artistlar da bula bitelim yine bu şekilde. Onlar indi açka kuyruk sençe oturalar evet. Tinçürünge sak koyalar, öyle kalsa deyinler. Ölüm halinde yatar. Şuna bu teti kız ona koyulgan teki şefkat tutaşı şekilde evir. Siz bilesiniz mi Kerim Efendi falan kişine bilen bana şu tiften öldü. Tamam siz bilesiniz mi? Gel ölgenler turundağına söyleyip otura bu. Ölesi kişiye. Nasıl artistler koyup kiralar da siz mine nindi ahmak kız kaldırdılar. Gel ölüm turunda söyleyip, gel falanların ölümü turunda söyleyip. Mine de oturaya televizyona oldu. Lakin tinçürün ağırını jine hem kıskası bunlar iş tapkanlar iş bilen şoğlanırlar indeyim. 22. yılda tiyatr aşıla koytığız dip haber kile. Buna şundan koytalar. Bu tinçürün tiyatrı ismi bulurga tiyiş idi hazırgi Kemal tiyatrı. Lakin Tinçürün ima repressiyonlu olarak, halk düşmanı olarak ima ol isimni koya almıyorlar indi. Kemal ismin koydular. Onsa da naşar tugul. Lakin indi mine Tinçürün tiyatrı öz ismi bilen hazır yaşay başladı. Mansa Zahide apa benim baldız bilen hatını onu qarab turdu 3-4 yıl. Aşarlarga itip, yundırıp, giyindirip, fikirlerini juvup degan şekilde men ona haber ettim. Tinçürün tiyatrı ismi verildi. Tinçürün tiyatrı ismi verildi. Tinçürün ismi verildi deb jıladı. Bu günlerde de göresi var iken deb ko'z yoshlari bilan jıladı merhume. Qabat olmaslar mı iken endi onun ismin? Qabat bulutlar koyuramaz mı iken endi Kerim üstünde? Sen eğer de onun üstünde bulutlar koyura başlasa sen Kerim'ni yokla yemedi. Aytırsın ne meni bit. Ankabada cevap bere turgan kişi degan şekilde. Mana şunu aytırıp Kerim'ni kütüp oldu. Lakin Kerim'nin 47. bik optiratqas ol Ankabadaga jüri, degende jüri, mında jüri, türmelerge jüri izley turgaç. Ona bilişme berip çıgaralar. 1947 yılında ol bawur awruundan öldü deyip. 47 yılında. Bu yalgan. Bütün dokumentlarga 47 yılında ölgen deyip yazılgan.
Белешмәләргә 47 юк. Ул 38 елны ук атыла. 100 кешене bir ел, 200 кешене bir юлы аталар. Шулар арасында Тинчуринда була. Моны үз күзләре белән күргән кеше Заһид апага сөйләгән төрмә начальнигы буларак. Һәм ул аның кабре билгесез инде ул теге Архангел зиярәтендә дип әйтәләр инде. Заһид апа үләр алдыннан миңа әйтеп калдырды. Минем кабер ташыма Тинчурин акчасына кабер таш куелды. Üç isim bulur diyor. Atamның исеме, Кәрим Тинчуринның исеме, минем исемем диде. Мин нәп аның васиятын үтәдем. Хәзер татар зиратына кергәч тә сул якта туфаннар бит инде, бу якта эме әкрененә барганда эме Фатима Ильская якта нәкъ турыдан кирип сез аны беләсез инде бит. Шунда аның кабре һәм шул язу. Менә бу 5 ел сәяр труппасы артисткасы Заһидә Тинчурина һәм драматург Кәрим Тинчуринның хатыны дибеме. Кәрим Тинчуринның кабре юк. Шуңа күрә Тинчуринга китерәсез чәчәкләрне минем кабремә китерәсез диде. Менә хәзер Кәрим Тинчурин театры коллективы һәр елны аның кабрен карап, чәчәкләр белән аны зиярат итәләр, аның зияратын. Менә кыскача гына шул. Бик зур рәхмәт, Рабит абый. Һәм хәзер инде актерларга күчсәк, Хыялга бер адым спектаклендә 14 персонаж катнаша. Кәрим Тинчурин ролен театрыбызның талантлы артисты Артем Пискунов башкара. Һәм Артем, киләсе соравыбыз сезгә. Кәрим Тинчурин белән Артем Пискунов хукында, табигатендә ниндидер охшашлыклар сизәсезме? Һәм гомумән бу рольгә керер өчен, бу рольдә яшәр өчен күп көч куярга туры килдеме сезгә? Ниндидер охшашлыклар турында мен бер нәрсә дә әйтә алмыйм инде кызганычка каршы. Чөнки ниндидер язмалар аша, белешмәләр аша аның характер турында нәрсәдер әйтергә була, әлбәттә. Кулга алынгачка Рабит абый менә алдашырга ирек бирмәс. Ул куркыныч вакытларда, 37 елларда үзен кулга алгач, беркем турында да, беркемне дә сатмыйчы, ялган сөйләмичә, шуңа күрә шундук атып та үтерелә инде. Дөрес кеше булганына бу ясыйдыр инде нәтиҗә, бу нәтиҗә чыгарга була. Әлбәттә, шуның кадәр артист белән идарә итә алгач, артист халкын сез барыгыз да беләсез. Алар үзенчәлекле кешеләр, төрлесе була, минлеклесе була, кемгәдер роль кирәк, кемдер үзен йолдыз дип саный. Үзеңнең артыннан ничек тә аларны кулга алып ияртергә кирәк, шандыра белергә кирәк. Чөнки артистларның сораулары да бик күп. Аларны шандырып үзенең артыннан алып китә алгач инде, демәк, аның шандыра торган кеше булган, ул өметләндерә, белә торган кеше булган һәм чынлап та үзенең бәлки хыялынадыр инде. Спектаклебездә шулай дип атала. Чөнки чынлап та бу аның бер хыялы булып кала. Ул үзекне алсак Ташкентка барып, театр бөтен артистлар шунда гөрләтеп эшләячәк дигән бу чынлап та бер хыял гына булып кала инде. Алар соңгы чиктә анда барып театрлар уйнап җирләре үзегез ишеттегез, хыялга ашмый, тормышка ашмый. Менә шул якларыннан аның характеры турында нәрсәдер әйтергә була. Кыска гына видео өзек бар Тинчурин телендә. Тинчуринның нәкъ үзе менә күренә ул анда. Ничек итеп артистлар белән эшләгәне турында, әлбәттә, шуны да уйларга кирәк. Ул вакытта көн саен телефонга видео төшермәгәннәр. Инде Тинчурин сине хәзер менә артистлар белән төшерәбез дигәч, әлбәттә, ул инде үзем ничектер менә мин эшләгәнне күрсәтсеннәр дип, ул шундый куллары белән нәрсәдер анда аңлатырга тырыша. Без аны, мин аны шәхсән үзем күптән күргәнем бар, чөнки ярар, шуны ансы кирәк. Заманында караган идек, безгә күрсәткәннәр иде инде ул видеоны. Анасын Туфанович менә шундый үзек бар дигәч инде кайбер артистлар чынлап менә дигән шаккаттылар.
чын тылында шундай теге артистларга аңлата нәрсәдер менә эшләргә тырыша. Әлбәттә, ул вакытта татарларда, Татарстанда дип әйттем, татар мөхитендә театр барлыкка гына килә, режиссерлар юк, язучылар сирәк, актерлык осталыгы укыту дигән әйбер, сәхнәдә артист ничек уйнарга тиешлеге турында ниндидер информация гомумән юк. Ничек булырга тиеш ул? Әлбәттә, анда мәдрәсәләрдә нәрсәдер уйнап, мин кыланып дип әйтергә була инде бу очракта йөргәннәрдер, ләкин профессиональ театр шуңа күрә ул тагын бер зур, мөһим әйбер, ул укытучы, зур укытучы. Җаваплылык, үз өстенә бик зур җаваплылык ала белә торган кеше булгандыр дип уйлыйм. Чөнки менә 60 кеше дип ялгышмасам 60 кешене үзеңнең артыңнан, минем уйлавымча, Тинчурин аны гына чакырганнары турында чамалагандыр. Ничек ышанырга була? Мине Үзбәкстанның министр культурасы 60 кешене чакырган. 2 кешене 3, 4, 10, ләкин 60 кешене. Ләкин ул чынлап та үзенең артистларына ышанып, Ташкентка барып, шунда андагы халыкның мәхәббәтен яулап алып, аларны анда исән калдыра алырмын дигән хыял белән, җаваплылык белән алып чыгып киткән. Хәзер берәрсе шулай 60 кешене алып чыгып китә алыр иде икән, ашау бит инде сезгә зур акчалар да вәгъдә итмәгән, ул вакытта нинди акча? Ашауга, исән калырга, яшәү белән үлем арасында. Һәм юлда нәрсә булачагында кем белгән? Ул вакытта үлем кешенең янында йөргән инде, син качан үләчәгеңне касабы белмәгәннәрдәдер. Ләкин хыял һәм булай дип нәтиҗә чыгарга кирәктер дип уйлыйм. Аның хыялы аркасында, аның тырышлыгы аркасында, хыялын тормышка ашыруы, теге тырышуы хәзерге заманда безнең бар драматурглар, безнең бар театрларыбыз, безнең бар артистларыбыз, безнең бар татар театры. Мин шулай дип нокта куям. Җавабыгыз өчен. Гомумән бик зур рәхмәт сорауларга җавап биргәнегез өчен. Һәм әйтәсе килә, безнең бүгенге пресс-конференция ул тикмәгә генә, тикторманда гына шушы локациядә уздырылмый. Без беренче тапкыр пресс-конференцияне уздырабыз Горький һәм Шаляпин музеенда. Чөнки быел беренче тапкыр биредә Казанның 7 дәүләт театрының тарихы тупланылды бер урынга. Һәм биредә әлбәттә инде татар театрының килеп чыгышы, сәйер труппасы, күренекле режиссерларыбыз, актерларыбыз турында мәгълүмат күрергә, экспонатларын карарга мөмкин. Һәм хәтта Кәрим Тинчурин үзе язган һәм үзе сәхнәләштергән Зәңгәр спектакленнән дә бер костюм бар. Менә ул кемгәдер күренәдер, кемгәдер юктыр, ал төстә. Менә бу Зәңгәр спектакленнән. Һәм шулай ук безнең Кәрим Тинчурин театрына багышланган махсус экспозиция да бар. Ул менә биредә урнашкан. Менә бу костюмнар безнең театрдан. Һәм шулай ук биредә 4 афишаны күрергә мөмкин. Алар 1930-1940 еллардагы бездә куелган спектакльләрнең афишаларының копияләре. Һәм тулырак итеп, әлеге экспозиция турында, күргәзмә турында сез пресс-конференциядан соң таныша алачаксыз. Хәзер инде без сораулар өлешенә күчәбез. Сейчас переходим к вопросам-ответам. Пожалуйста, представьтесь, фамилия, имя, отчество и СМИ, название СМИ. Рузилә Мөхәммәтова, Татар-Информ. Беренче сорау төп темадан әз генә читтәрәк, ләкин шулай да бик эчкә китмәгән. Артем Пискуновның атказанган исеме юк, ул кашанда документлар нинди урында хәзер? Театрда ятамы, әллә киттеме? Монысы беренче сорау. Уйлый торыгыз. Икенче хәзер төп сорауга киләм. Монда аңлавымча спектакльне әле күрмәгән килеш, конечно. Бу спектакль татар театры язмышы турындамы, әллә Тинчуринның үзе турындамы? Һәм менә шушы вакыйга, аларның анда шүлдә калуы татар театрының киләчәге өчен ниндидер зур роль уйнаганмы ул? Сез бу сорау Туфан нинди татар театрына карата ниндидер хисләр тудымы, ниндидер фикерләрегез үзгәрдеме? Менә бу сорау сезгә. Беренчесе
Фәнис Наилович кадр. Мында теге документлары ятамы, ятмыймы түгел, документлары эштә. Эштә Аллаһы буйырса булыр. Булыр. Артем нәрсә дип. Артемга Артем исемгә лаеклы кеше. Шуңа күрә булыр. Теге була бит әле теге бюрократический дип әйтәләр. Ул татарча ничек була бюрократический? Ну, моны теге сүз тезмәсе итеп әйтеп бирделәр инде. Шундый эшләр бар, ту монда монсы дөрес куелмаган, ту монда монсы дөрес куелмаган. Ту өтөрө дигән. Без үзләр белән сөйләшмәдек алдан. Юк. Мин җавап биргәндә икегез бер күзегезгә карашып утыруыгызга карап бирмәгәндер. Ярый. Җавап шунда эштә. Хәзерге вакытта Артем исеменә лаек. Әмма алга таба булыр дип уйлыйм инде. Беренчедән, икенчедән, менә ул бит Кәрим Тинчурин бөтен профессионал актерларны үзе белән алып китте. Шуңа күрә аны әйтеп булмый инде теге ничек тәэсир итмәдеме дип теге. Чөнки ул саклап калмаса, шул кешеләрне монда 21 елда ачлыктан үләрләр иде дип уйлыйм мин. Шуңа күрә менә бу кешеләрне саклап калып инде, аннары 22 елны монда аларны чакыртып, чөнки кайбер кешеләр менә Урта Азияга таралып бетә инде актерлар. Аннары 22 елда аларны аннан чакырып, менә яңа театр эшли. Театр ул бит кеше, беренчедән, кешеләр, актерлар. Менә актерлар булмаса нинди театр төзисең? Шуңа күрә менә минем өчен бу адым инде Кәрим Тинчуринның бу адым кешеләрне коткару, актерларны коткару. Менә ул бик зур тәэсир ясады инде безнең татар тарихына инде, татар театрына. Ни өчен тарихына дип әйтәм дә инде, чөнки күп кенә безнең шагыйрьләр дә, язучылар театр аша чыктылар. Безнең өчен теге күп кенә исемнәр татар театры белән бәйле инде. Шуңа күрә татар милләте, мәдәнияте өчен дип тә әйтеп була инде. Мин дә бер генә сүз әйтим. Элек-электән бит инде менә ишетелә белә торгансыздар, теге солянка концертлары, ни концертлары кую дигән әйбер булмаган бит. Татарда гомумән булмаган. Иң беренче театр чыккан сәхнәгә. Шуңа күрә бөтен сәхнәгә менгән, анда драматургмы, шагыйрьме, прозамы, анда бөтен әйбер чыккан театр аша. Бу башкачарак тиме, менә Шәйхманур премиясе бар, андан тагын Фатих Хусни премиясе бар, Тукай премиясе бар, Исхаки премиясе бар. Ни өчен Тинчурин премиясе юк драматурглар арасында? Бит күпме фестивальләр уза. Ничә 12ләп театрыбыз бар иде. Анда һәрберсенең репертуарында Тинчуринның әсәрләре бар. Менә бу аңлашылмыйрак. Бәлки аларның исенә, акылына килмәгәндер. Бит Тинчурин шул кадәр гонорары күп җыелды бит аның заманында. Bütün tiyatrolar koydu, bütün piyasa 56 yıldan sonra Stalin ölgəndən sonra bütün tiyatrolar Tинчурин repertuarına yavırıldı. Hazırda koyarlar. Demek onun koydadır, akçasız yılıp jata degen söz. Akçasız yılıp jatmasa Şayxmanur'un köp akçası var, lakin premiyası var. Mine dramaturglar, yaki rejissörlarda, artistlarda Tинчурин premiyasına iya bulurga tiyişler. Kem kileşekte mine bunu uşiridi titerge kirek. Tинчурин ismindeki premiye iyası dip eytirlik bulsan. Benim dileğim şu. Хәтерегездә булса, Тинчуринның теге стенага илеп куя торган тактасы да юк, бюсты түгел. Менә әкренләп, менә бюсты
барлыкка килде, ике җирдә бу эш алып барылыр. Рабит абый, монда теге бер совет депутатлар аркылы да уздырырга кирәктер андай әйберне, шуңа күрә андай әйбер алып барылырга тиештер дип уйлыйм. Чыннан да ана Тинчурин үзе гомумән лайык аңа. Инде Тинчуринны кулга алганда аның бүтән әсәрләрен, кыйммәтле әйберләрен НКВДшниклар талап чыга. Талап чыга дип инде конфисковать итә дип әйтелде. Анда Идел буе округы, хәрби округы биргән инкрустирован Винчестер Аумонтага була. Батырып, алтын белән көмеш батырып эшләнгән. Келәмдә әлмәт тора. Аннан соң 8 герман фотоаппараты була. Ул фотограф бит. Həvəskar булса да, ул гел төшергән, гел этләрне дә төшергән, битләрне дә төшергән, артистларны да төшергән. Күпме аның музейга тапшырдым, ул барысына да өлгергән. Аннан соң золотой, алтын турецкий ятаган ханжар. Ул да юк. Чумадан әсәрләр дә юк. Заһида Тинчурина ике панятay белән НКВД кешесе килеп кергәннән соң Тинчуринны сәгать 1дә ала торган булалар бит инде. Бүтән ниләрне дә Тинчуринны сәгать 1дә алырга киләләр. Чәчәкләргә күмелгән Ильяс уздырылган, мактап кайтардылар. Хәзер шуннан сөенеп кенә йокыга киткәндә Тинчурина бер кара чумаданны аягы белән тегеләр күрмәгәндә генә караватасына тәгәрәтеп кертә, шул чумадан исән кала. Барысын алып чыгып китәләр дә яндыралармы, белмим, анда юкка чыгалар. Әлбәттә инде, менә шунда исән калганнар. Тинчуринның пьесасы, Зәңгәршәл пьесасы да юкка чыга. Юк. Аны уйнаучылар, Хәлил Әбзәлиловлар, Уразиковлар үзләре уйнаганнан язып алынган әйберләр бар. Яттан беләләр бит. Шуңа күрә бит шуны Коръән шикелле телдән телгә күчеп шуннан туган. Тинчуринның пьесасы юк, чуашчасы бар. Чуаш телендә чыккан, Чуаш журналында чуашчасы бар. Аның оригиналы. Менә әгәр дә кирәк булса, чуашчадан тәрҗемә итәргә кирәк хәзер. Чуашчадан тәрҗемә итәргә. Гәрчә ул чуашлар турында бик мактау сүзләр әйтми, бәлки анысын кыскартканнардыр. Чуаш бузауда урлый алмай дим. Андый ни бар, хикмәте бар. Менә шундый. Аннан соң сәяси мәсьәлә түгел бит менә монда, минем уемча. Сәяси Тинчурин бит ул бер кайчан да властька каршы әйткән кеше түгел. Бер кайчан да ул коммунистларны сүккән кеше түгел. Нинди анда сәяси хата булсын? Менә көнләшү, артистлар арасында көнләшү, режиссерлар арасында көнләшү, аның үзе уйный, үзе куя дип жалобы бирә. Үзе уйный, үзе куя, үзе башка рольләрне уйный. Үзе яза, төннәр буе яза, ул йокламый төнне. Тәмәке тарта ул, менә монда булып тәмәке төтенелгән. Әйдә теге таң аткач йокыга китә. Нигә безнең баш режиссер килмәде дип барсалар йоклап ята. Ул йоклап ята, ялкау ул дигән. Күрәсең ялкау. Менә шушындый шартларда эшли ул. Ул бер төн эчендә яза нине. Менә деменция башланды минем. Татарчасын оныттым шул. Бер төн эчендә язып чыга, пьеса куярга пьеса юк. Шуннан
жалоба китә, моны алалар. Академия театрына алалар бисара кайда. Эш юк. Эш булганда күбрәк яза. Өйгә кайткач, эш юк, монда язып булмый. Шуннан соң моны Астраханга сөрәләр. Астрахан театрына төшеп китә. Астраханда драма театры, профессионал театр эшли. Ул шунда име шаккаткыч эшләр эшли. Аның фотолары бар. Bütün артистларның фотолары бар име. Шуңа хәзер юк. Тинчуринне кудылар бит инде. Халык йөрми. Пьесалар юк. Яңадан чакырып кайтаралар. Чакырып кайталар да һәм билгеле кемнәр язганы да билгеле. Исемнәре дә билгеле. Гәүһәр Камалова барсында язып барган. Аны табарга кирәк име? Ләкин бер кайчанда Заһида Пасиләва буенча бер кайчанда ул алардан үч алмаган. Син минем үстән язгансың димәгән. Ул бер нәрсә булмаган шикелле эшен дәвам иткән. Әйе. Ул дипломат булган ул. Әйе. Менә шушындый ниләр бар. Аннан пьеса булмаган, тиз генә язарга кирәк. Юсуф белән Зулайха дигән пьеса яза ул. Юсуф белән Зулайха. Юсуф белән Зулайха бит ул Коръән дәрәҗәсендәге китап безнең, име? Bütün kişi yottan bile, əbilər originalda oxuy, 800 yıl elək yazılған Yusuf bilən Züleyxanı əbilər, benim əbiyim yottan oxuydur, söylüdür, kuylar 6-7 küyü var Yusuf bilən Züleyxanı. Mənə Yusuf bilən Züleyxa degəs, afisi çığa, umurluq ilələr. Yusuf bilən Züleyxa bugünkü gündə, bugünkü gündə ızğış, İr bilen xatın arası, Yusuf bilen Züleyxa'nın ızgışı turunda. İlenişkenler bunlar, değil mi? Turga orunları yok. Akşa yok, değil mi? Izgışalar, oynaşıp, nitip soğuşup biteler. Sondan sonra halk yürümeye başlıyor. Yani o Yusuf bilen Züleyxa mıskıl etip yazgan eserdir. Ne gazetelere çıkıp biteler. Tatarlar köp bitindi. Moskva teresine çıkıp giteler. Yusuf bilen Züleyxa'nı oynaganda bir zamanlı halk ima şirik kökeyler, pomidorlar kıstırıp gelgen bolalar, sahneye ata başlar, kuvalardı gilerini. Niye hatlı? İstansiyaga hatlı kuvup baralar Yusuf bilen Züleyxa'nı oynavçılarını, Tinçürinin artistlarını. Şundan sonra repertuardan düşüp kalar. Sonday kuriozlar da bulgan. Тагын сораулар бармы? Хатын-кызлар журналында эшләүче кеше журналист буларак сорыйм әле. Заһида Тинчурин исеме, фамилиясе Кәрим Тинчурин фамилиясына караганда күбрәк яңгырый. Менә уйгызда булмадымы, бәлки ниндидер бер ният, шундый. Нәкъ менә Заһида Тинчурин турында аны алга чыгарып куярга, чөнки Заһида Тинчурин булмаган булса, бәлки күп Тинчуринның күп мирасы да чуалган булыр. Ул бит гомерен аңа багышланган. Һәм ул Мирза кызы, аның ата-аналары Мирзалар булган. Ул бүгенге көндә бәлки җәмгыятькә кирәкрәк тә героинядыр. Бу минем карашым, сез ничә уйлыйсыз? Һәм афишада ике автор булачакмы, мин аңлап бетерә алмадым. Рөстәм нигездән язган Рабит абыйга да сезнең әсәргә әсәрләнеп язгач нигездәнеп. Рөстәмнең пьесасы күпкә үзгәрде, малайсын. Рәхмәт. Заһида Тинчурин турында дип әйткәндә, шуннан да ничәнче елында безнең онытылып китте Заһида апа китеп барды әле. Әйе. Безнең театрда мин аны хәтерлим, гел кунак була торган иде. Һәм хәзерге вакытта да Заһида апаны искә алып, аның юбилейларына, аның теге туган көннәренә багышлап безнең кичәләр бара. Хәзерге вакытта да безнең истән чыкканы юк аның. Чөнки исән вакытында Заһида апа нинди генә хәлдә булмасын, ул килергә тырышкай. Спектакльләрне карарга, шуңа күрә театрның күңелендә, безнең артистларыбыз күңелендә, хезмәткәрләр күңелендә бар ул, урыны бар.
Менимче, теге без карарга тиеш ниндидер бер шәхесне инде спектакльдә. Шул шәхес янында бөтен башка уйнаган актерлар да булырга тиеш. Алар кемнеңдер авызына карарга тиеш инде. Чөнки бу кешедән аларның рольләре дә, гомерләре дә тора. Менә шуңа күрә ул Кәрим Тинчурин булырга тиеш инде. Әмма без аны Заһидә белән аермыйбыз. Ул бер зат ниндидер әйтеп була инде. Чөнки аларны бергәләп кенә без бергә генә күрәбез. Алар аерылышмыйча, алар бер-берсен терәк булып яшиләр инде. Шуңа күрә мин аларны аермыйм. Алар ниндидер үзенә карата бер шәхес дип әйтеп була инде. Заһидә Тинчурина турында пьеса бар. Ул басылып чыкты. Казан утларында. Ул пьеса Кәрим Тинчурин театрының папкасында бар. Ул Тинчурина турында. Тинчурин анда үзе катнашмый. Ул бары тик сөйләшүләрдә генә. Бу Заһидә Тинчуринаның гаиләсе теге статский советник бит. Ул Шахбаз Гәрәй. Шуның гаиләсе турында һәм Заһидә апа турында һәм башка шәхесләр турында бар андый пьеса. Таңсыраулар сораулар бар микән? Анда без белергә тиеш инде, без аңлыйбыз, драматургия аның үз законнары бар. Шуңа күрә ул кайбер ситуацияларда анда ничектер үзгәртеп язарга кирәк инде, ниндидер ягын ачыклап, трагедия кертеп, драма кертеп, ниндидер төрле кызыклы әйберләр кертеп эшләсәк, драматургияны, пьесаны да, спектакльне да тамашачы яхшырак карар дип. Чөнки драматургиянең үз асылы бар инде.